Билгеле булуынча, Башкортстанда сәламәт авыл акциясы старт алды. Аның шикләрендә урындагы хакимият органнары вәкилләре һәм медицина хезмәткәрләре авыл җирлекләрендәге торак пунктларда яшәүче халык белән очраша. Яңа коронавирус инфекциясын кисәтүдә вакциналауның мөһимлеген аңлата. Инфекцияга каршы тотырлыклы коллектив иммунитет булдыру максаты белән районыбыз авылларында да мондый очрашулар үтә. Алар барышында 60 яшьтән өлкәнрәк кешеләргә һәм алар белән әңгәмәләшүгә аерым игътибар бирелә. Шушы көннәрдә сәламәт авыл акциясе чикләрендә Иске Күктау авыл клубында район хакимияте башлыгы Илдар Мустафин, район үзәк дәваханасының терапевты Гөлнара Күскилдина һәм Уражай токымчылык заводының җитәкчесе Айдар Мөхәрләмов катнашлыгында авыл халкы белән очрашу үтте. Аның барышында авыл халкына вакцина турында мәгълүмат җиткерелде. Инфекцияны кичергәннән соң реабилитация үтү, бу очракта вакцина кадату мөмкинлеге турында һәм башка күп төрле сорауларга җаваплар бирелде. 22 көндә легкие формалар выздоравливают, а кемнең тяжелый попадает в реанимацию. Реанимациягә узатканнан соң 100 мең кешенең менә инвазивный кислородта трубка тыгалар бит инде 100 мең кешенең берсе генә чыга ди. Берсе генә реанимациягә кирип киткән кешенең. Эшләп кайткан врачлар коронавирусный госпитальдә әйтәләр, реанимациягә кеше кирип китсә, уже прощаемся диләр, потому что чыгу нык әз диләр инде. Редко кто выходит. Мәгълүматның җитәрлек булмавы һәм аерым очракларда дөреслеккә туры килмәве һәртөрле шикләнүләр, кешеләр күңелендә икеләүләр тудыра. Шуңа да акция COVID-19 инфекциясына каршы прививка ясатуның бу үтә дә хәвефле авыруны кисәтүнең иң гади һәм куркынычсыз юлы булу турында сөйләү, аңлату өчен оештырыла. Лена Насыртдинова, Илеш телерадиокомпаниясе.